Шаян матч, обзор! Татнефть аренада узучы хоккей ярышында бүген балалар хуҗа. Акбарс Нефтехимик. Татарстан дербисы. Бүген кем җиңәчәк? Уен 3 периодтан тора. Барлыгы аренада 8 меңгә якын тамашачы. Бүгенге уенда Шаян ТВ каналының алып баручылары хоккей тамашачыларына супер шоу тәкъдим итәчәк. Акбар шоу, комментатор, флеш-интервью, эксперт фикере – боларның барысы да Шаян ТВ каналының алып баручылары. Әлеге уенда Шаян ТВ каналының балалар мәйданчыгы да бар. Кызыклы уеннар, интерактив программа бер җанатарны да битараф калдырмас. Уен алдындагы гимнны безнең дусларыбыз Батыр егетләр башкара. Бу уенга менә дигән старт. Гомердә беренче тапкыр Шаян ТВ каналында хоккей турыдан-туры эфирда. Бу искиткеч яңалык. Обзор сезгә ошаса лайк куй.